Хәерле кич дип дәшәм сезгә мин яшьлек тавышы алып баручысы Диана Таҗетдинова. Дуслар, сезне бүгенге бәйрәм белән дә тәбриклим. 8 июль бөтен дөнья гаилә көне билгеле үтелә. Тугрылык һәм мәхәббәт бәйрәме белән сезне. Резидентларыбыз белән дә нәкъ шул хакта сөйләшербез. Озакка сузмыйк, башлыйк. Ни кызганыч, хит парадыбызның кагыйдәләре шундый. Тавышлар саны җитсә дә, яшьлек тавышы кагыйдәләренә буйсынып бүген без Динар Юсупова һәм Руслан Тимерланов белән саубулашабыз. Аларның дәртле җырын тапшыру кысаларында соңгы тапкыр тыңлап узыйк. Беренче тапкыр күреп, гашык булдым мин сиңа, йөрәгем яна. Хыялым синең кемдә синең уйларың, әйт инде миңа. Юкка дустым тырышма, уйларында әле сөю мөхәббәт түгел. Теләгән алтын алма, әгәр булса кулымда, бәлки күз күрер. Алма, бакчамда үскән алма, бүләк итәм мин сиңа кызыл алма. Алмыйм, кирәкми кызыл алма, кирәкми айфонлы алтын алма. Яшьлек тавышында яңа премьера, каршы алыгыз. Һәм әлбәттә 1320 номерына җырчының кодын да юлларга онытмагыз. Киттек! Бөтен дөнья нурлы, кояшлы. Елмаюын күрсәм күкетә түгел, мин янымда тоям кояшыны. Ышкыны булып кердең күңелемә, шатлык өстәп минем гомергә. Ясын иде назларыңны тоеп, бәхеттәмен тыю гомергә. Ышкыны булып кердең күңелемә, шатлык өстәп минем гомергә. Ясын иде назларыңны тоеп, бәхеттәмен тыю гомергә. Бер сирпелеп карауларың җитә, йөрәгемдә утлар кабына. Хисләремнән бер аерма дип, күзләреңә карап табына. Ышкыны булып кердең күңелемә, шатлык өстәп минем гомергә. Ясыны иде назларыңны тоеп, бәхеттәмен тыю гомергә. Ышкыны булып кердең күңелемә, шатлык өстәп минем гомергә. Ясыны иде назларыңны тоеп, бәхеттәмен тыю гомергә. Бәхетемне синдә таптым җаным, бер генәм син минем алтыным. Мәңге шулай хисләре суынмасын, бул бәхетем сүнемәс ялкыным. Ышкыны булып кердең күңелемә, шатлык өстәп минем гомергә. Ясыны иде назларыңны тоеп, бәхеттәмен тыю гомергә.
Шатлык истәп минем гомергә. Яссыны иде назларыңны тыйып, бәхет тәмен тыю гомергә. Ышкыны булып кердең күңелемә, шатлык истәп минем гомергә. Яссыны иде назларыңны тыйып, бәхет тәмен тыю гомергә. Бәхет тәмен тыю гомергә. Ринат Бадретдиновның үз гаиләсе бар. Яраткан хатыны, 2 улы. Мин бик бәхетле, чөнки хатыным мине, мин аны яратып, аңлашып яшибез, диде Ринат. Молодцы! Ә сез, дуслар, менә дигән ир, яхшы әти өчен 1320 номерына тавышлар юлларга онытмагыз. Сиңа кайттым тагын, бик сагынып бала чакларны. Шаулап турсын, һәр чак синдә тормыш, сүндермикче мичтә учакларны. Әй үрнәгем минем, газиз туган авылым үрнәгем. Синнән матур гүзәлрәк җирне мин бер байларда да күрмәдем. Aziz tuğan oğlum örneğim, sinden matur güzelrek şirini min bir baylarda da görmedim. Örnek avılında tuğup üstek, şunadır da мұңлы жырлыбыз. Сағышларны бассын әлеміне, біздің шушы мұңлы жырыбыз. Әй үрнәгем минем, ғазиз туған ауылым өрнәгем. Синнен матур güzelрәк җирне мин бер байларда да күрмәдем. Авылдашлар хәл белешеп торыйк, ешрак кайтыйк туган якларга. Авылыбыз урамында калган, сагындырган бала чакларга. Әй үрнәгем минем, газиз туган авылым өрнәгем. Синнән матур güzelрәк җирне мин бер байларда да күрмәдем. Әй үрнәгем минем, газиз туган авылым өрнәгем. Синнән матур güzelрәк җирне мин бер байларда да күрмәдем. Синнән матур güzelрәк җирне мин бер байларда да күрмәдем. Әй үрнәгем минем, әй үрнәгем. Синнән матур güzelрәк җирне мин бер байларда да күрмәдем. Киләсе җырчыбыз Филүс Бөркет. Гаилә аның өчен шулай ук изге төшенчә. Бер-береңә карата хөрмәт булганда гына чын гаилә корып була дип саный ул. Шулай ук Бөркет тиздән сөйгән яры белән дуэт яздырачагын да әйтеп узды. Филүс, без яңа җыр көтәбез. Ул арада синең сольный җырыңны тыңлыйк.
киренми күңелем гүлтели ай нурында түннәргә китәргә явазлык күздә юк җан әрнүдә юк бүрегә зирәклек гасырлардан килә күңелемдә минем рухи гөреш яши иреклеккә байлык һәм гаилә бәхете аңла мине иркем сөйгелем син аңла яратам бәлки ай нурлары чакыра балаларны сөеп янәшәдә булып тормыш авырлыгын шишеп яшим мин азатлык сөючән хыял диңгезендә бөркет кебек күккә очар идем мин саф бәхет миннән бәгырем сорама киң иреклегемне зинһар бәйләмә кыргый бүре халкы миндә гел яши бөркет кебек җаным күкләргә үрли күңелемдә минем рухи гөреш яши иреклеккә байлык һәм гаилә бәхете аңла мине иркем сөйгелем син аңла яратам бәлки ай нурлары чакыра саф бәхет миннән бәгырем сорама киң иреклегемне зинһар бәйләмә кыргый бүре халкы миндә гел яши бөркет кебек җаным күкләргә үрли Аяз Габитов фикеренчә гаилә тулы булырга тиеш. Әти-әни, әби-бабай, оныклар. Үзе ул шундый гаиләдә үсә. Хәзер мәсәлән, каникуллар вакытында кечкенә җырчыбыз сеңлесе белән Бардым районы Березняк авылында әби-бабасында кунакта. Аларга булышып, үз энергиябызны биреп йөрибез дип сөйләде яшь җырчы. Аяз, туганнарыңны чакыр. Хәзер синең клипны карыйбыз.
Гаиләдә бер-береңә карата хөрмәт булса, сөйгәнеңне ярты сүздән дә аңласаң, бу бәхет дип сөйләде Алсу Самигуллина. Җырчы үзе нәкъ шундый гаиләдә үскән. Шуңа күрә ул идеаль гаиләне шулай күзаллый икән. Барлык балаларга шундый тату гаиләдә яшәргә, ә Алсуга күп итеп тавышлар җыярга насыйп булсын. Jırların min sağındım Donlar otkan şokta kuşlar kebek Uramlarga шығып қағындым Туған яғым сенің қадіріңді Шитке китке шоңладым Туған туфрак синен бір қойшанда айрылмасын әдәм баласы Туған яғым синен қадіріңді шитке китке шоңладым Фәннур Зарипов өчен гаиләсе зур байлыкларга тиң. Аллага шөкер, әти-әнием, апам бар, дип сөйләде егет. Аның фикеренчә, ныклы гаиләнең нигезендә мәхәббәт һәм бер-береңә карата хөрмәт булырга тиеш. Ә минем фикеремчә, дуслар, хәзер сез 1320 номерына тавыш 098 кодын юлларга тиешсез. Киттек! Алло, Альбина, син меней? Син Америкада түгелмесең? Яра, көтәбез. Альбина кайтам ди бит. Кайсы Альбина? Мине Гали кызы бар бит. Саңаны күптән кайткан юк бит инде, кайтыр юлда уныткандыр инде хәзер. Менә кайта юлга чыккан 2 сәгатьтән кайтып җитәм ди. İyileşsin selamlarım Sina süygen yarıma Bulmağınğa yanımda Güne sine sağ
kalkmay, taң atmay, көңіл сені яратмай, көңілімді ғазаплай, сүйі сүзің ұзақлай. Dünyada sen болғанға қияларым қанаттылай, яратам деп қабатлай, көңілім язғатлай. Dünyada sen болғанға қияларым қанаттылай, яратам деп қабатлай, көңілім язғатлай. Білдірші хислеріңні, ұшқын ұшақ қабыза алып кетіп языма, түрір едім назыма. Дүнияда сен болғанға қияларым қанаттылай, яратам деп қабатлай, көңілім язғатлай. Дүнияда сен болғанға қияларым қанаттылай, яратам деп қабатлай, көңілім язғатлай. Достлар, исегезгә төшерәм. Яраткан җырчыгызны беренчеләр рәтендә күрәсегез килсә, 1320 номерына экраннарда күрсәтелгән кодларны юллагыз. Шулай ук тәмсилнең рәсми төркемендә тавышлар калдырыгыз. Ә мин сезгә чираттагы җырны тәкъдим итәм. Чулпан Низамова, соңгы хатым, бергәләп тыңлыйбыз. Сиңа жаным, соңгы хатны йылый-йылый әрнеп язам. Сине шашып сөюләрем булды микән минем хатам. Мин бит сине эзләп сөям, булсаң да син читнең бары. Син бәхетле, миңа кыен, онытма син мине бары. Мин бит сине эзләп сөям, булсаң да син читнең бары. Син бәхетле, миңа кыен, онытма син мине бары. Янәшәңнән бара алмыйм, син минеке булмаганга, рәхәтләнеп кыша алмыйм, онытылып яратсам да. Мин бит сине эзләп сөям, булсаң да син читнең бары. Син бәхетле, миңа кыен, онытма син мине бары. Теләгәндә күрә алмыйм синең назлы күзләреңне. Синсез яшәү түгел, белмим озакка түзәрменме. Мин бит сине эзләп сөям, булсаң да син читнең бары. Син
Айрат Камалов гаиләле кеше. Тормыш иптәше белән алар кечкенә улларын үстереп киләләр. Мин аңа зур өметләр баглыйм ди җырчы. Айрат өчен ныклы гаилә төшенчәсе бер-береңне аңлау, ярату, ышануга барып тоташа. Ныгыт салды язмыш дип җырлаучы Айрат өчен 1320 номерына тавышлар юламый калмагыз. Беренче ишлекне ачып җибәрәбез. Яшьлек тавышының 3нче урынына лаек җырчыбыз. Әрну булмас хызыр дөньям, яшәр өчен биргән түзем. Бәхет юрап күзне буап, ныгыт салды язмыш үзе. Артык янмый сүнмәйгәнем, uşak yana dörülep gündem. Bəlur tuyğa jitmey bolmaz, aşığı yok alem, yuğalettingem. Рәхмәт язмыш ушы кеше, минем бәхет кайдан белдең. Аяз күккә карый күзләр, җылы uşак ягып бирдең. Артык янмый сүнмәйгәнә, uşak yana dörülep gündem. Bəlur tuyğa jitmey bolmaz, aşığı yok ale, yuğalettingem. Безнең бәхетләйсән төсле, ява безгә күктән көлеп. Илем бу яу язмыш үзем, ак бәхеткә куйдым төреп. Артык янмый сүнмәйгәнә, uşak yana dörülep gündem. Bəlur tuyğa jitmey bolmaz, aşığı yok ale, yuğalettingem. Артык янмый сүнмәйгәнем, uşak yana dörülep gündem. Bəlur tuyğa jitmey bolmaz, aşığı yok ale, yuğalettingem. Әлем yuğalettingem. Гомумән алганда әлеге бәйрәм күптән түгел генә билгеләнеп уза. Ләкин Россия күләмендә аны гөрләтеп уздыралар. Казаныбызда да бүген чаралар шактый булды. Дәвам итүчеләре дә бар. Нәтиҗәләрне чыгарып бетерик тә концерт карап кайтырсыз. Әлеге киләсе резидентыбызны тыңлыйк. Экраннарда хит парадыбызның көмеш медаль иясе.
Qo'ydali menga, qo'ydali sen, ham qo'ydayrimsan men. Qo'sham bizning ko'zlar uchrashir, ikki yurak bir-birsin tobir. Menga kerak sening jo'g'i qo'lim, har shaxs sening yoningda bo'luvim. Menga kerakmi shitki ishi, sen menim shinga oshmagan tushim. Ko'kda bizning uchun yonar yulduzlar, birga kesishir yo'llar. Sezarmishi o'tar yillar, bu bari tek boshimdagi o'ylar. Ko'kda bizning uchun yonar yulduzlar, birga kesishir yo'llar. Sezarmishi o'tar yillar, bu bari tek boshimdagi o'ylar. Tek boshimdagi o'ylar. Tek boshimdagi o'ylar. Yulduzlar orasida izlayman seni, senda shulay izla meni. Yurakdan ishlanmay seni topmasam, agar men seni ko'ra olmasam, ko'rsatirsan menga yo'lingni, gina so'zarsan qo'lingni. Men senga indashirman, sen meniki deyarman. Ko'kda bizning uchun yonar yulduzlar, birga kesishir yo'llar. Sezarmishi o'tar yillar, bu bari tek boshimdagi o'ylar. Ko'kda bizning uchun yonar yulduzlar, birga kesishir yo'llar. Sezarmishi o'tar yillar, bu bari tek boshimdagi o'ylar. Tek boshimdagi o'ylar. Yurak tibari sening uchun bo'lar eding mening kuchim. Qarshaq yana shamda bo'lsam, indash menga jilimni tuysan. Dostlar, esingizga tushirам. Bugun hit paradabizda oila kuni turida сөйләшәбез. Дус туганнарыгызны, әти-әнигезне котларга җитешмәгәнсез икән, хәзер үк котлагыз. Яки безнең SMS чатка хәбәрләр юллагыз. Тапшыру бетүгә үк алар экраннарга чыгар. Ә мин сезне киләсе резидентыбызга бирәм. Сезнең тавышларыгыз ярдәмендә беренчелекне яулаган резидент. Каршы алабыз. Izlab
düşte tügel önümde de kilsen mina uylarımdan ışık aralımıyım düşüme kirdin şuna izlep tap mini bağırın izlep tap mini canım kütem mini seni bağıtın kütem mini seni yarım izlep tap mini bağırın izlep tap mini canım kütem mini seni bağıtın kütem mini seni yarım izlep tap mini bağırın izlep tap mini canım kütem mini seni bağıtın kütem mini seni yarım izlep tap mini bağırın izlep tap mini canım kütem mini seni bağıtın kütem mini seni yarım. Бүгінгі міне шулар. Яратып, яратылып, бәхетле яшәгез дигән теләктә мин, Диана Тажетдинова, сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.